Район Үзәк китапханәсендә шагыйрә Гафифә Гафарованың иҗат кичәсе узды. Анда Җәлилдән, Ознакайдан каләмдәшләре, дуслары, туганнары катнашты. Сарман, Ознакай районының безнең дуслыкның күпер салучысы, уртак шагыйрәсе, безнең Җәлил чаткыларының томыры, нигез салучысы. Исән сау бул, Гафифа. Син сез кабатланмас шагыйрә, шигырьләр язып, әле китапларыгыз чыгып торсын. Чарада Гафифә Гафаровага да бик күп җылы сүзләр, теләкләр, аның шигырьләре, җырлар яңгырады. Чараны матур итеп Илбәк авылы китапханәчесе Гөлүсә Габдрәхимова алып барды. Мин Гафифә белән без иҗат белән бәйле рәвештә ул маякка килеп йөри торган кеше буларак 45 ел элек танышкан идек һәм заманнар үтсә дә мин электән белгән тыйнак, ипле, ихлас булып калган. Бәләкәй генә Тәрхан авылыннан шундый матур, күңелле апабыз булган бик горурланабыз һәм бик зур рәхмәт сезгә, Гафифә апа. Шундый туган җирегезне матур шигырьләр белән дөньяга танытканыгыз өчен. Монда килгән шигырь яратучыларга, миңа җылы сүзләр әйткән, күңелләрендә җылы сүзләр калган һәрбер кешегә минем рәхмәтем.